Хәерле кич. 1703 елның 13 гыйнварында Россиядә Петр I указы буенча «Ведомости» дип аталган беренче гәҗит бастырыла башлый. 1991 елдан 13 гыйнвар Россия матбугаты көне буларак билгеләп үтелә. Әлеге бәйрәм гәҗит чыгаручыларга гына түгел, замана рупоры булган интернет басмаларга, китап басучыларга һәм бу өлкәләр белән бәйле башка күп төрле һөнәр ияләренә дә кагыла. Безнең милли матбугат ни хәлдә? Белгечләр, мөмкинлекләр, укучылар җитәрлекме? Гәҗитләрнең киләчәге бармы? Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмә билгесе. Петр I чыгара башлаган «Ведомости» дигән гәҗитнең ул кыскартылган исеме генә әлбәттә инде бүгенге көндә аның исеме шактый озын була. О военных и других делах, достойных памяти и уважения в московском государстве и других окрестных странах дип менә шундый бик озын исемле гәҗит бастыра башлый ул. Һәм аңа баглаган төп ышанышы, өмете ул Россия империясының бөеклеген күрсәтергә тиеш була һәм ул планлаштырган реформаларны аңлатырга һәм алга этәрергә тиеш була. Димәк, гәҗит чыгару император өчен ул бер төрле корал буларак файдаланылган дип әйтәбез. Искәндәр әфәнде, бүгенге көндә матбугатның менә шул дәрәҗәдә көче бар дип әйтә алабызмы? Әлбәттә бар. Аның бит берничә функциясе бар матбугатның. Бер өлеше аның зомбирование дип әйтәләр инде, монысы бер икенче өлеше аның күпер буларак хезмәт итүчесе, истәгеләрнең фәрманын аска төшерә, астагыларның зарын югарыга менгерә торганы, аннан соң инде аның күңел ача торган өлеше дә бар. Матбугат бүген бөтен функциялары да бар матбугатның, һәм ул бөтен функцияларында әйбәт кенә үтәп килә. Миңа калса, бүгенге көндә әйбәт кенә үтәп килә. Бу функциялар төрле басмаларга таралды кебек тоелмыймы? Бер өлеш күңеләшү белән генә, бер өлеш аңлату белән генә, бер өлеш пропаганда белән генә шөгыльләнә кебек тоелмыймы хәзер? Әйе, кемдер бары тик югарыдан фәрман гына иңдерә, кайберәүләр бары тик астан өскә генә кычкырып йодрык булгый, кемнәрдер күңел генә ачтыра, аларны теге инде сары матбугат дияргә тырышалар, әмма иң күбе аларга язылалар бүгенге көндә. Интернет инде бөтенсендә үз эшен алды. Телевидение бүген дәүләти телеканаллар гына калды дип әйтергә мөмкин, һәм алар ул бары тик чиста пропаганда белән генә шөгыльләнә торганга әйләнде дип әйтергә мөмкин. Искәндәр, иң күп тираж сары матбугатта дигәндә бу очракта килешмәс идем. Менә безнең бит инде пәнҗешәмбе көнне беренче гәҗитләр чыкты. Һәм беренче гәҗитләрнең тиражлары Ирек мәйданын мин сары матбугат дип әйтә алмыйм. Аның 33400 тиражы. Анда әзме күпме сәясәттә бар, анда күңел ачуда бар, анда бакчада бар, тегесе дә бар, монысы да бар. Юк, аның бит башкаларын әйтәм. Мин Ирек мәйданы Акшарлык һәм берничә гәҗитне мин санамыйм. 800. Алар сары матбугат түгел. Башка төрле сары матбугатны мин күп дип әйтмәс идем алар. 15000 булырга мөмкин, теге гыйбрәтләр, нәрсәләр, шуның шәйберләр, аларны мин исәпкә алмыйм. Менә иң күп тиражлы гәҗитләр безнең бүгенге көндә Акшарлык белән Ирек мәйданы. Теге гәҗитләр, әйтик, уйнаштан туган гәҗитләр дип йөртәм мин аларны, сары матбугат дип йөртмим. Ул гәҗитләрнең үзләренең аларның күплеге. Әгәр дә алып карыйбыз икән, алар бит бер 40-50 төрле алар исемдә чыгалар, әйме? Аларның тулы тиражын алып карасаң, алар бүген бөтенебезнең тиражын ашап Сезгә бәйләнәсе киләме? Сез әйттегез, һәр анда матбугат чарасы үз юлын сайлады, үз юлы буенча бара. Ул вакытта конкурентлык бармы? Менә бүген матбугат кырында дип әйтик, конкурентлык сизеләме, Рамис, синеңчә? Ярышасымы бер газета, анда бер басма белән? Конкуренция булмаса, алар бернинди үсештә булмас иде. Билгеле ниндидер бер, мәсәлән, матбугатлар, билгеле бер матбугат бар, кайбер төрләре бар, аларның теге конкуренциясе, аларга конкурентлар юк дип әйтерлек. Әмма бер темага язган һәм бер укучылары бер булган матбугат, ул хәтта теге интернет басма белән хәзерге вакытта газета басмаларда алар бер-берсенә күпмедер дәрәҗәдә конкурент, һәм мин үзем уйлыйм, менә мондай конкуренция булу, ул теге бер-берсенә зыян салмый, киресенчә, мәсәлән, укучыларның артуына гына китерә дип уйлыйм мин үзем. Мәсәлән, сезнең укучылар күпме менә электрон басма буларак күпме кеше укып бара? Сайтка керүчеләр дип әйтим. Сайтка керүчеләр ул көненә 12 меңнән 12 укучылар дип алсаң инде, мәсәлән, ул көненә 12дән алып, ул менә бу бәйрәм вакытларында 19 меңгә кадәр булды 12 укучылар. Иң күп укучылар булганы бар, иң күп укучылар дип әйтеп була, мәсәлән, 89 мең визит
көнне булганы бар. Мәсәлән, укучылардан татар укучыларның. Менә бу күрсәтәйин дә теге иң күбе күпме булган һәм уртача күпме дигәннән, димәк, безгә үсәргә мөмкинлекләр бар. Һәр ел сайын, мәсәлән, безнең теге үзебез өчен үзебезнең сайтыбызда, мәсәлән, безнең интернетта рекорд булып тора. Бу күрсәтә бит инде без бу күрсәткечкә ирешә алмыйбыз, димәк. Көндәлек укучыга без ирешә алмыйбыз. Һәм без күпме укучы икәнен әйтә дә алмыйбыз. Анда теге җан исәп буенча килеп чыкты, анда 1 ел эчендә, 10 ел эчендә 1 миллионга укучылар кимегән. Ничек ул алайса, мәсәлән, теге газетада да, басма матбугатта шул кадәр бетте дип әйтеп булмый, чөнки мәсәлән бүген бүтән чыккан газетларны санап карасаң, аны әйтәләр инде теге вакытны 120 мең булган Татарстан яшьләр дип. Әмма шушы газетларны бит кушып исәпләсәң, ул кадәр теге татарның саны кимү матбугатка берәр ничек бәйлеме? Ягъни матбугатның бәлки кимүен, бәлки анда сыйфаты төшүе. 33 мең бердә юк инде бер караганда, дөрестән дә ул менә күп дип әйтәбез. Иң күп 30 шундый нидә тора, шундый дәрәҗәдә тора. Шул ирек мәйданы 9,5 тараталар Башкортстанда. 33,400 тараталар Татарстанда һәм алар 42 мең була. Акчарлык шулай ук берничә ел дәвамында шул дәрәҗәдә тора. Ул мәсәлән 5 ел элек 38 мең иде, 35 мең иде. Хәзер 34 мең. Алай әллә никеме? Тагын бер әйбер бар. Аннан менә без бер әйберне оныттык. Элек анда 120 мең Татарстан яшьләренең 140 мең булган вакытыдан беләмәйме? Хәтта Идел журналының 120 мең тиражга җыйган вакыты бар заманында, әйме, башлангыч чорында. Әмма шуны онытмагыз, ул вакытта гәҗитләр саны 5-6 гына иде. Әйтик, анда социалистик Татарстан, Ватаным Татарстан, Татарстан яшьләре, аннан соң татарча чыга торган Казан утлары, тагын Идел журналы әле альманах кына булган чаклары да бар иде. Шул ук берничә алар 5-6 татар Ильич теге нигә яшьлененче, аннары Ялкын журналы, әйме? 6-7 матбугат чарасы бар, Азат хатын бар иде. Менә 7 Шаян бар иде татарча. 8-10нан да артык түгел иде инде, әйме? Хәзер 156 штук Татарстан җирлегендә татарча матбугат. 156 дөресен әйткәндә бүлештек кенә. Әгәр дә алып карыйбыз икән, татар кимрәк укырга да күчмәде, азрак укырга да күчмәде, без аны бүлгәләдек. Бүлгәләнеп бетү ул яхшы дигән сүз түгел. Менә бар иде матбугат бит әле ул фикер, менә халык фикере дигән сүз бармы? Халык фикер чыгарып утырмый. Халыкка фикерне без бирәбез, Рамис бирә, мин бирәм, менә шушы шибәр кыз бирә дигәндә, әйме, без җыелышабыз да бездән чыккан матбугат. Аны я безнең белән килешәләр, я безнең белән килешмиләр. Килешкәннәренә дә фикерне без бирдек, тупладык, әйме, икегә бүлдек дигән. Менә 1000 кеше йөриләр иде, безнең мәкаләне укыды да, берәүләр килеште, икенчеләр килешмәде. Без аларны тупладык. Тегеләрне бер төркемгә, бусын бер төркемгә. Хәзер без 150 төрле матбугат чарасы белән фикерне бүлгәләп бетереп, без киресенчә бүген берләштермибез. Анда 5-6 татар телендәге телеканалның эшләп торуы мактанырлык әйбер түгел. 5-6 радионың эшләве мактанырлык әйбер түгел. Таралабыз дигән сүз. Милләтне дигән сүз. Искәндәр, син хәзер бүтән гәҗитне җыеп бер колга топларга һәм бүтән кешегә дә шуны мәҗбүр итеп таратырга мәле. Мин киресенчә сайлау яклы булсын 5 канал, нәрсә булган? Нишә татарны хакы юкмы? 5 телеканал булган. Берсе музыкаль. Без туплый алмыйбыз, бер җиргә туплый алмыйбыз. Туплау чарасы булудан туплый. Нәрсәгә кирәксең менә? Ләйсән, бер җиргә туплау кирәк безгә. Без ялгышабыз, беренчедән татар бер генә матбугат чарасын яздырмый гадәттә. Менә мәсәлән безгә бит инде төрле акциялар уздырганда квитанциялар килә, менә уртача, мәсәлән 12шәр басмага язылган кешеләр бар. Бүгенге көндә авыл җирлегендә алар балалар өчен дә алар шәхси матбугатта алар дәүләтнекендә алар укый. Алар бармак белән санарлык андыйлары. Килешәм, ләкин менә уртача 2-3-4 матбугат чарасы бер игә килә, ягъни яздырган кеше уларның төрлесен яздырып укый ала. Төрлелек булу ул бүгенге көндә ул нормаль әйбер, ул шулай булырга тиеш, чөнки бу беренчедән конкуренция, конкурентлык хисабына безнең һәр хәлдә күпмедер дәрәҗәдә сыйфат дәрәҗәсе. Монысы аңлашылды, ләкин интернет ягында карыйк әле. Бүгенге көндә бер генә басма мәгълүмат чарасы да, матбугатта коры кагаз белән генә утырмый. Һәрберсенең шелтәрләрдә аккаунтлары бар, сәхифәләре бар. Көндәлек яңалыкны яки сәгать сайын яңалыкны да күреп барабыз. Бу очракта менә тираж 33 мең һәм аны кирип караучылар, укучылар саны. Берәр ничек чагыштырып буламы менә бу күрсәткечләрне? Социаль
медиалар аша без башка төрле матбугатны, башка төрле яңалыкны кабул итәбез. Ягъни без яңалык кына укыйбыз. Фәләндә фәлән булган, төгәндә мәсәлән, ниндер башка хәл булган. Мәсәлән, шул газета һәм журналда без инде күбрәк аналитик материал укыйбыз һәм шуңа күрә бу төрле форматлар һәм һәр кайсының үз укучысы бар. Кемдер аналитикны да укый һәм башканы лонгрид укырга мөмкин, кемдер мәсәлән һәр көн дәвамында фақат яңалык белән генә үзенә ниндидер фикерләр туплый, ягъни кая нәрсә булган һәм минем янда ниндирәк вазгыять икән дигән сорауга җавап эзли. Менә социаль челтәрләргә күз салыйк әле. Без иртә белән уянгач нәрсә эшлибез? Телефоныбызны алабыз да, ниндер мәгълүмат алабыз, димә? Һәм мәгълүматны күп очракта без рус телендә алабыз. Ни өчен? Шул ук мессенджерларда, шул ук социаль челтәрдә. Ни өчен шулай? Беренчедән, безнең мин татарчада, русчада, инглизчәдә алам. Иртә белән торгаш мәгълүматны русча гына түгел, татарча гына да түгел. Аның күп очракта күләме рус телендә күбрәк. Бу беренчедән нәрсә белән бәйле. Мәгълүмат иң беренче чиратта безнең интернет челтәрендә татарча мәгълүмат икенчел, ул русчадан тәрҗемә генә дип уйлаучылар шактый хәзерге вакытта. Чынбарда татар телендә контент ясаучы безнең электрон матбугат инде шактый. Безгә менә бу юнәлештә халыкка бу мәгълүматны ирештерү кирәк. Һәм менә бу юнәлештә инде шалып барыла, социаль челтәрләрдә, ВКонтактеда, Татаркойларда, төркемнәрдә алар инде үз кулланучыларын, үз кешеләрен табалар. Бит. Нигә дигән чагында безнең рус телендә мәгълүмат ул ничектер глобальрак күренә. Әгәр дә бу рус телендә икән, ул дөресрәк, ул ничектер беренчелрәк дигән әйбер безнең үз аңда хәзер вакытта салына. Һәм шуңа күрә безнең күпчелегебез рус телендә мәгълүматка игътибар итәбез. Әгәр дә татар телендә уку гадәте юк. Менә шул вакытта Россиядә татарлар түгел, руслар һәм башкалар инглиз телендә мәгълүмат, алар BBC-ны карый һәм башка Евроньюсны һәм башкасын рус телендә мәгълүмат дөресрәк түгел, аннан да глобальрак мәгълүмат бар дип рус телендә түгел, инглиз яисә башка телләрдә мәгълүмат алучылар да шактый. Рейтинг белән Рамис та айсылда килешмәде. Ни өчен килешмәде? Аны без рекламадан соң белербез. Бездән аерылмагыз. Таяр нуктасы студиясында матбугат турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Без инде милли матбугатка йөз тотабыз бу очракта. Рамис, сез Раилның әйткән сүзләре белән килешмәгән идегез. Менә ул татар телле матбугат шаралары икенчел итеп кабул ителә, рус теллене күбрәк өстен күрәләр дигән сүзләре белән. Икенчел итеп, мин яны икенчел итеп кабул итүдән генә дә күрмим. Менә ансы да бар, дөрес, бездә теге өлкән агай синдромы бар, кешеләр теге әз генә яза башласалар, бездә дә шулай ук теге моны күбрәк кеше күрсен әле, күбрәк танылыйм әле дип русча яза башлыйлар. Ул әйбер дә бар, сүздә юк, ансы белән килешәм. Бездә бит безнең менә сүз башы, безнең бит инде ведомости иде, шул хакта сүз башланган иде, хаким мәгълүмат чараларының рольләре турында. Бездә бит инде менә бу функция, теге пропаганда функциясы дип әйтим инде, шул кадәр дәрәҗәдә теге тамыр җәюнең сәбәпләренең берсе безнең халыкның шул кадәр дәрәҗәдә сабыр, күндәм, әйбәт дип әйтим инде, нәрсә дип әйтим инде, хакимиятләр өчен шундый уңайлы булуында да. Һәм ул язучы кешеләр, менә бу социаль челтәрләрдә язучы кешеләр, шул ук журналистлар, алар бит инде каяндыр айдан җыгылып төшмәгән, алар шушы халык арасыннан чыккан, алар да шундый ук кешеләр. Менә шушы әйтеп, ниндидер үз фикереңне языр өчен, нәрсәдер каршы сүз әйтер өчен, ниндидер үзгә фикер әйтер өчен, аның өчен бит теге белемле булудан тыш, башка сыйфатлардан тыш, аңа өчен шәхси батырлык кирәк. Менә без мәсәлән карасак, ниндидер анда авыл булсынмы, авыл җыены булсынмы, яки анда шәһәрдә теге ишек алды җыены булсынмы, ничә кеше чыга һәм ничә кеше сүз әйтә анда, менә шундый мәсьәлә булганда. Бездә халык бит инде ул ярар инде, әйдә, теләсә ничәсендә шунда тыныч кылагым дип китү ягларак күбрәк. Команда шул бер-ике кеше була инде. Һәм шул бер-ике кеше була. Шул бер-ике кеше социаль челтәрләрдә дә язып утыра инде ул. Әле аларга карата теге ниндидер теге тискәре караш булырга мөмкин, нәрсәгә булгатып йөрисең дип. Бу аңлашылар эмес. Шулпан, монда бит инде бер генә секунд, Шулпан, монда журналистиканың бүреләре, акулалары җыелган. Алар инде вазгыятны яхшы аңлыйлар, өлкәне яхшы беләләр дигәндәй, яңа буын журналистлары арасында ниндирәк темалар, ниндирәк кәефләр, кайсы якка карау хөкем сөрә, ничегрәк шамалыйсыз, ничегрәк туясыз бу өлкәне дип әйтү, матбугат өлкәсен.
Менә мин шундый яшькә җиткәнмен икән инде журналистикада бик озак еллар ул кадәр зур тәҗрибәм булмаса да мондагы кешеләрнең кебек. Менә быел КФУның журфагына барып очрашу үткәрергә туры килде. Беренче курс студентлары белән. Һәм мин аларга карап шаккаттым. Менә мин инде әйтә алам, мин андый түгел идем дип. Алар бөтенләй бүтән буын һәм алар бөтенләй бүтән кызыксыннар белән яши торган буын. Алар ваемсызракмы, усалракмы, бәйсезрәкме? Бәйсезрәк һәм усалрак. Мин аларга чын-чынлап сокландым. Мин журналистикага килгәндә мондый түгел идем. Мин шундый ал күзлекләрдән килгән кеше идем. Мин ал күзлекне әле генә салып киләм. Алар инде ал күзлекне салган, алар инде җитешкән, алар инде аларга нәрсә кирәклеген дә аңлыйлар. Алар инде менә сорагач, ни темаларга язасыз дип сорагач, берничәсе кул күтәреп, мин сәясәт турында, сәясәт белән кызыксынам, мин сәясәт турында язасым килә дип әйтте. Менә мин үземне хәтерлим, беренче курста безгә дә аны сорау биргәннәрдер инде. Син җитди басмада эшлисең, синең кебек яшь журналистлар күпме? Башка редакциялар өчен әйтә алмыйм, әмма менә Ватан Татарстан газетасы редакциясендә яшьләр күп дип әйтә алам. Бу бит инде безнең бит халыкта, журналистлар арасында да шундый калыплашкан фикер бар. Ватан Татарстанда бары тик шундый өлкәннәргә җитте генә, ул анда өлкәннәр генә эшли дип. Әмма һич юк, килеп күрегез, бездә яшьләр бик матур яшьләр, бик акыллы яшьләр эшли. Матбугатка килгәч, укып бетергәч, ул ал күзлекләрне кире киертеп куялар. Сәясәт турында язу өчен бүген законнар, шул хәтле шәп законнар бар. Рәмис белән без аны әйләнеп уза инде шәшләр агарып бетте, сакаллар шалары бетте, әйеме? Ул әйберне шуңа күрә Рәмиснең бер әйберсенә нитәм, теге безнең татар ипле дигәннән генә түгел. Икенчел дигән мин Раил белән килешәм, ни өчен? Икенчел дигән әйбер безнең татар матбугаты күбрәк без бит инде теге югарыдагы килгәнне Мәскәүнекеләрдән күчереп тәрҗемә итеп алабыз, әйеме? Икенчел. Һәм иң кызыгы шунда, тәрҗемә иткәндә дә аны нидер дәрәҗәдә имгәтергә булдыра алабыз, әйеме? Менә шундый имгәтелгән була, йомшартылган була. Без шул хәтле ипле, шуңа күрә күпләр керәләр дә карыйлар, беренчел чыганакларга карыйлар. Дөресен әйткәндә, ни өчен без икенчел итеп карыйбыз үзебезнең татарча тәрҗемә ителгән яңакларга дөрес итеп тәрҗемә ителми. Бик авыр итеп тәрҗемә ителә һәм гафу итегез инде Яндекс переводчикка тыгып кына тәрҗемә ителгән очраклар да күп. Ә бит татар теленә тәрҗемә итүнең үз законнары, үз кагыйдәләре бар. Менә аларны белеп бетермибез. Шуңа күрә кеше русча язмалар кирәк күбрәк. Шуңа күрә кеше русча беләсезме тагын менә Искәндәр абый сүзенә өстәп, аннары Рәмис сүзенә өстәп, бездә самоцензура дигән әйбер шуның катлы көчле, әле безне беркем тыймаган, әле безгә беркем ярамый дип әйтмәгән. Ә без инде теге юк, мин моны сөйләмим әле. Мин моны сөйләмичә торсам яхшырак була дигән әйбер дә бик көчле миңа калса, Рәмис. Менә шул исемә төште. 2000 елларда мин яшь вакытта менә банк кебектәге бернинди күзлекләр булмаганда Фәрит Иделгә килгәч, мин аннан мин бит инде монда Россиядә сүз иреге юк, бернинди дә безне кысалар, шундый фикер белән килдем. Моннан интервью алам, әйтергә тырышам Россиядә. Сорыйм моннан менә, уйлыйм инде, хәзер бу әйтәчәк, менә Россиядә сүз иреге юк дип әйтәм. Сүз иреге бармы ди? Ул көлде дә, елмаеп торды да, сүз иреге булмаган илдә мондый сорауны биреп булмый дип әйтте. Менә без бу сорауны әле дә бирә алабыз. Бу сүз иреге бар дигән сүз түгел, әмма ул заман белән хәзерге заманны чагыштырганда күпме вакыт узды һәм күпме кысаларга кертелде журналистика. Әмма шуңа карамастан да менә чынлап та кеше үзен үзе теге кысаларга кертергә тырыша, алай теге уңайлы зона комфортага. Менә шуңа әйтә бит инде теге студентлар киләләр дип, чынлап та менә мин дә алар белән сөйләшәм. Кайчан менә шуны гына көтеп торам. Кайчан килер икән соң аларның шушындай үткен язмалары, кайчан барлыкка киләчәк. Алар шул кадәр кыю, матбугатта нишләптер күренми. Кыю булып читтәгенә йөреп торабыз. Яза башлаганнан соң карыйсың, язып китергән мәкаләләрнең күбесе чыгарырлык булмый. Тел әйтәм шулук менә Чулпан әйткән, теге Яндекс тәрҗемәчедә генә тәрҗемә ителгән кебек тел. Ул шундый калькалаштырылган, ул татар теле түгел, ниндидер аның ахаңы югалган, аның яңгырашы югалган, ниндидер ул татар сүзләре белән төзелгән урыс җөмләләре белән китерәләр. Тел белү дигән әйбер дә кимеде. Анысына нәрсә кымашаулый, тагын шушы интернет кымашаулый. Чөнки беренчел мәгълүматны тагын урысча алалар, гел урысча укыйлар, татарча укып барсалар, тел яхшы барыр иде, татар теле яхшы сакланыр иде. Бу әйбернең менә тагын начар ягы шунда әле менә ул. Тагын да начаррак булачак, татар теле укытулар. Искәндәр әфәнденең сәбәпле. Ансы белән дә килешәбез. Миннән дә оптимистрак. Татарча әйбәт язу өчен ул интернеттагы яки матбугаттагы бер-береңнең мәкаләләрен уку гына җитми.
укырга кирәк классиканы, әдәбиятның классикасын. Укырга кирәк шул ук Исхакыйларны. Әлбәттә, безнең бүгенге телебез андый түгел, ләкин без аларны укырга тиеш. Шул ук Мөхәммәд Мәһдиевларны. Аларны бит укыйсың, ләззәтләнеп укыйсың, рәхәтләнеп укыйсың аларны. Күренәме бүген андый материал дип әйтим мен, яки Айсылу ханым, кыскача гына бер ни белән генә бүлдереп аламмы? Мин күп балалы ата буларак әйтәм, әйеме? Минем 7 яшьтән алып бүгенге көндә үземнең янда 19 яшькә кадәр 4 балам, әйеме? Төрле яшьләрдәге, әйеме? Бүген безнең хәтта татар халык әкиятләрен балалар аңламыйлар. Нәрсә ул сөрән сөрү, нәрсә ул сукалау, әйеме, җир сөрү һәм башка әйберләр, хәтта халык әкиятләре теге вакыттагы әйберләр бүген дөнья шундый тиз үзгәрде. Теге элекке терминология, элекке әдәбият үзенең терминологиясы белән, үзенең кыйммәтләре белән әйеме артта калды, бүген аларның бөтенләй башка кызыксынулар. Алар аны аңламыйлар, алар өчен бу әкиятләр нишләп алай диләр. Шулай гына дип җавап бирәм бу репликага. Мирхәйдәр Фәзинең Галия Бануын яңа төрле итеп куйдылар, име? Беренче ел элек. Һәм аны шул хәтлем шагара кубарып сүктеләр. Нишләп классикага тиябез дип. Әгәр без татар халык әкиятләрен үзгәртә башласак, 40-нчы елларга, 80-нчы елларга, 2020-нчы елларга, 2050-нчы елларга җайлаштырып, безнең татар халык әкиятен нәрсә кала? Без аны үзгәртергә тиеш түгел. Безгә бүгенге көнне язырга кирәк. Бүгенге көнне язу өчен язучыларны кызыксындырырга кирәк. Менә безнең үзебездә дә шундый практика бар. Нинди берәр глобальрак тема ала башлыйбыз икән, безнең шундук тамашачыларыбызга кызык булмаячак. Тамашачылар башка каналга күчәчәк дигән шундый фикер бар. Менә шуннан да темалар кытлыгы сизеләме бүгенге көндә һәм менә без әйтеп киттек монда кыю журналистлар турында. Кыю журналистларыбыз бармы? Беренчедән әлеге студияда гомумән цензура турында сөйләшү миңа калса бу нормаль әйбер түгел, чөнки әгәр дә без бу турыда сөйләшәбез икән, безнең укучыларга нинди продукт бирүебез инде шик астында. Шик астында һәм ул ачыктан-ачык нормаль әйбер түгел дип саныйм моны. Әгәр дә кешенең үз эчендә үз цензура яши икән һәм ул журналистикага килеп яңадан теге тәҗрибәсез булып та килеп шундук ниндер кагыйдәләргә күнәргә һәм менә ниндер планкасына кирип утырырга кирәк икән, гомумән ул кеше журналистикага килү кирәк микән? Глобаль темаларны журналистика турында гына түгел, башка һөнәр иясе. Син яңа гына Луиза әйттең, мәсәлән, телевидениедә да глобаль темаларга алынсак, янәсе татар телевизор караучысы каядыр китә. Татар да татар телендә глобаль темалар турында сөйләшергә, сөйләшергә, нинди экспертлар фикерен тыңларга тиеш бит инде, бу бит нормаль әйбер. Без бит һаман сайын шул бер кичкенә генә аудитория өчен милләт язмышы, тел саклау һәм башкалар турында гына сөйләшергә тиеш түгел. Татар ул глобаль дөньяда яши. Татарның глобаль яңалыклар, ниндидер булган хәлләр хакында үз туган телендә мәгълүмат алу мөмкинлеге булырга тиеш. Һәм менә безнең бөтен проблема миңа калса, без күпчелек очракта беренчедән кирәк һәм тиеш дигән әйбергә бик күп басым ясыйбыз, менә фәлән булырга тиеш, менә шулай булырга тиеш. Бәлки эксперимент ясарга кирәктер. Бәлки алай тиеш түгелдер. Бәлки аудитория моны бездән көтмидер, ниндер яңа форматлар көтәдер. Һәм икенче безнең зур проблемабыз ул һәр вакыт артка карап, менә кайчандыр шулай булган һәм анда гына яхшы булган. Бәлки безнең бүгенге тормышыбыз киләсе 5 елга караганда күпкә шәбрәктер. Шуңа күрә һаман сайын үзебез кисеп ниндер теге рамкаларга кертеп утырмыйга әле һәрхәлдә журналистлар моның белән шөгыльләнергә тиеш түгел дип саныйм мин. Шуңа күрә темалар кытлыгы да ул фәкать редакция үз алдына куйган ниндер бурычларга туры килү-килмәү һәм формат не формат дигән әйбергә туры килү мәсьәләсендә генә. Яңа буын вәкиле буларак, Чулпан, сезнең фикер матбугат үсешендә нәрсә таян ноктасы булырга мөмкин? Матбугат үсешендә нәрсә таян ноктасы булырга мөмкин дигән сорауга җавап итеп, минем кадрлар әзерләү мәсьәләсенә кире кайтасым килә. Яшьләр дидек. Фикерле яшьләр бар. Әмма дә ләкин фикерле татар яшьләре бар, журналистикага килгән татар яшьләре бар. Әмма дә ләкин алар бу өлкәдә бернинди дә мотивация күрми икән, алар бу өлкәдән китә. Һәм кызганыч, бүтән милләткә хезмәт итү юлын сайлый, яисә бүтән өлкәгә хезмәт итү юлын сайлый. Бу очракта мотивация дигәндә мин әлбәттә матди мотивацияны күздә тотам, чөнки яшәргә акча кирәк, киләчәккә ышаныч кирәк.
Миңа журналистикага кіріп кеткенше ТНВда эшләүче бер журналист әйткән иде. Син журналистикага чын фанат булсаң гына кире аласың дип. Һәм мин аның сүзләрен хәзер генә аңладым. Журналистика, татар журналистикасы энтузиастлар һәм ниндидер патриотлар кулында гына булмасын иде. Дөрес, җәмәгать нәрсә генә дисәк тә, сарымы ул дигәндәй булсын һәм күбрәк булсын әлбәттә. Һәм бүгенге көндә киләчәк әлбәттә ул менә безнең берничә буын кулында булып тора. Һәм бу өлкәдә, матбугат өлкәсендә элеккеге зыяларыбыз эшен дәвам итүче Искәндәр Сиражи кебек, мәсәлән, хусусый нәшерләр булган вакытта, дәүләт басмаларында эшләп тә кыю фикерләрен саклап калган менә Шулпан кебек шәхесләребез булганда, Киремис кебек борып кына мотор итеп әйтеп сала торган кешеләребез булганда, әлбәттә, матбугатның киләчәге бар, һәм ул дәвамлы булырга охшап тора дип әйтәбез. Татар матбугаты яшәгән, яши һәм яшәячәк дип ышанасы килә. Шундый өметтә без бүгенгә саубуллашабыз, таяныр нокта һәрвакыт бар, шуны онытмагыз. Рәхмәт.